Сәламәттән дә сәламәт. Миңа ди, менә без бүген сенне мәҗбүри чыгардык. Шуннан соң уйлап карап, үзебез дә чыга башладык. Дүшәмбе җыелып йомгак ясабыз, барыбер мәктәпләрдә үткән яңа елларга, бизәлешләргә, 30-ы, 31 үткән мероприятиеләр буенча, чаралар буенча. Ну, бүген ни, спорт бәйрәме, кара. Үлгән кеше сикереп торып басарлык көн бит инде чаңгыга. Шуңа күрә кем чаңгыга басмай инде, кара, но басканнар. Әкренләп булса да урап киләсе дияреме, әкрен генә булса да. Сез менә су бирәсез инде. Әзерләгән бүләгегезне. О, мондый чәчәкләрне тапшырам, ләкин, Зоя, күрдегезме? Котлыйбыз. Котлыйбыз. 11-дә безнең настольный теннис белән бадминтон башлана һәм бөтен ярышлар төгәлләнгәннән соң, ахырда безнең уйнаячаклар хатын-кызлар волейбол администрация белән авыл җирлекләре һәм хакимиятнең ир-егетләре белән хатын-кызлар ике команда булачак. Безнең беренче стартны алачаклар ир-егетләр, аннары хатын-кызлар. Әзерме? Бар! Классика, классика! Классика белән барабыз, кубик чаклы. Nasıl? Абдуллина Гүзәлия. Исәп икегә ике. Шакирова Алия. Капитан команды. Фатымова Ләйсән. Шарафиева Эльмира. Абдетдинова Алия. Исәп өчкә ике. Авыл халыкларының файдасына. Беренче очконы алды. Урында Хабибуллина Гүзәл, икенче урында Лилия Галиуллина һәм өченче урында Зәфәрә Зиннатуллина. Чыгып алыгыз хакимияттән кем? Истәлеккә фото. Ойгөл Мирза Шарипова, икенче урында Лиана Сираева. Беренче урында Гүзәл Хабибуллина. Мирза Туфаны чыгып алыгыз да Ойгөлне. Егетләр, беренче урында Имамов Тимур, икенче урында Шарипов Риназ, өченче урында Нуртдинов Нияз. Рахиева. Беренче урында Алия Шакирова. Ришат Кулеев ничәне забивать итеп куйган инде. Элия. Истәлек фото. Икенче урында Риназ Шарипов. Медальләрне салмагыз не? Фәлән кратный булып чыгасыз, шалтыр шалтыр. Һәм бу спорт төрендә беренче урында Игнавыш Фаттаха. Икенче урында Ләйсән Нурлыева. Һәм беренче урында Шахриназ Газетдинова. Бадминтон спорты буенча беренче урында Газетдинова Шахриназ, икенче урында Нурлыева Ләйсән, өченче урында Сираева Ильяна. Рәхмәт. Икенче урында Игнавыш Фаттахов. Һәм беренче урында Альберт Тимиров. Котлыйбыз егетләрне. Алкышлар. Здесь не последний. Истәлеккә фото төшәбез. Котлыйбыз, молодцы егетләр. Прибори. Ләйсән, пожалуйста, пьедесталга. По итогам троеборья, сотни троеборья. Һәм беренче урында Зиннатуллина Зәвкария.